Җәмәгать, редакциябезгә яңа китап кайтты. Менә шундый дини календарь догалы йорт дип аталган. 2024, димәк, киләсе елга календарь була инде монда. Бик эчтәлекле, матур әдәби тел белән язылган, барысы да аңлаешлы. Монда төрле догалар, хәдисләр, мөселман елда булган мөселман бәйрәмнәр турында бик күп һәм кирәкле мәгълүмат тупланган. Бәясе очлы. Менә шундый калын гына дини календарь өчен 200 сум. Бер дә кыйммәт түгел, арзан дип тә әйтәм. Редакциядә санаулы гына экземплярлар калган, әлегә 4 кенә. Зинһар өчен алдан ук заказ бирегез. Әгәр дә алучылар булса, бәлки берничә китап та алырсыз. Комментарийга язсагыз да мөмкин. Һәм дә менә бу пост азагында телефон номерын язабыз. Шунда WhatsApp-ка язып, миңа шуның хәтле календарь кирәк дип языгыз һәм һичшиксез сезгә калдырачакбыз.